Zandan Gorki şassasında Respublikada birinci iş qatlı yol şişilişi barlıqqa keləcək. Hazır tüzüklendiri 68%-qa boşqarılğan. Bugün onda iş barışı bilan Mir İlsur Merchant tanıştı. Onun sözlerine qaraganda maşinalar sonu artu sebepli irtaki iş bu uran boşqılada eng problemalı uchastik sanala. Bundan bir saat içinde 6000'den artıq maşina uza. Yona proyekt avtomobillər ağımın 2 topqırğa arttırığa mümkünlük de birəşək deyilər. Nəticədə Qozanның Kirov rayonunda yaşayışı 140 min kişinin yaşayış sıfatını yaxşırtırğa deyiş. Salavat köprü açqandan soң bik kıyınlıklar toldumunda gel kişiler azaplanıp nitip. Bu şəhərnin daimi rəvişdə bükülər jıyıla тұрған ең проблемалы орынlarının birisi. Maşinalar mından M7 trassasına aşığa, irtən Qazanğa işkə barışılar da сәғәтләр буе шунда büküdə oturan. Mında bit her vakit kişi tegyaktan kilüşüler saatler boyu basıp turalar idi. Vaktinde işe gelmişen. Bizde mine oğuldan kilgende gel avtobuslar tutkarlarına idi. Gorki şassısınдағы rekonstruksiyaya ihtiyaç күптен барлыққа келді. Шуңа да 2 yıl элек şəhərdə масштаблы төзекләндерү эшләрен башладылар. Нәтиҗәдә биредәге бу җирада 3 катлы транспорт чишелеше ясала. Җир астыннан, өстеннән һәм җир өслегендә. Эш барышы белән танышырга Илсур Мершин килде. Ведутся работы по устройству входов. Биредә субайлар урнаштыру, тоннель өлешен һәм диварларын төзү кебек эшләр тәмам инде. Юынтык сулар суырту станциясе төзелгән. Эстакада астына нигез баганалары куелган һәм аларны тоташтыручы өлешләр әзер. Хәзер арматура җәйлә. В целом у нас есть полная уверенность, что мы завершим эти работы. Мондагы эшләрне ноябрь аенда төгәлләргә җыенабыз. Нәтиҗәдә Киров районының 140 мең кешесе беренче чиратта бу Залесны, Юдино бистәләре, Салават күпре микрорайоннарында яшәүчеләр, күрше Яшелүзән халкы 6 полосалы юлдан хәрәкәт итә башлаячак. Аннан сәгатенә 11 мең автотранспорт уза ала. Бу хәзергегә караганда 2 тапкырга күбрәк. Автотранспорта в час это в 2 раза увеличивается поток. Любая развязка, любое изменение дорожного полотна. Yol şişilişi гомумән юллардагы теләсә нинди үзгәреш җирлек өчен бик әһәмиятле. Урбанизация шартларында шәһәрдә машиналар саны арта. Хакимият проблеманы хәл итү өчен шушы эшкә алынган. Автомобиль йөртүчеләр өчен хәрәкәт итү шартлары һичшиксез яхшырак булачак. Горки шоссесының озынлыгы 11 чакрымны тәшкил итә. Шушы арадагы барлык светофорлар хәзер алыначак. Бөкеләргә китерә торган җир өстендәге җәяүлеләр кишүләре дә бетерелә. Алар урынына яңа 3 җир асты һәм 5 җир өсте кишүе барлыкка киләчәк. Реконструкция Горьковского шоссе включает в себя Җәяүләр өчен 8 яңа кишү төзеләчәк. Моннан тыш автомобильләргә 3 урында кире борылып китәргә мөмкинлек булдырыла. Җәяү йөрергә яратучылар һәм велосипедчылар өчен дә мөмкинлекләр арта. Яңа магистральның буеннан буена җәяүлеләр өчен тротуар һәм велосипед юлы барлыкка киләчәк. Ул Урицкий исемендәге парктан башлап Салават күпре микрорайонына кадәр дәвам итер дип планлаштырыла. Тулысынча яктыртылган булачак. Автомобиль йөртүчеләр яңа юлны түземсезлек белән көтә. Эш вакытында автобуслар җәйләр инде пробкалар. Көтәбез инде моторлык булсын. Просто уже привыкли, наверное, к пробкам. Бөкеләргә ияләштек инде, шәһәрдә күп җирдә шулай бит. Я юл ясыйлар, я ремонтлыйлар. Төзекләндерүне көзгә, БРИКС илләре утырышына кадәр тәмамларга җыйналар. Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.